Менә бу эшли башлаганга бер 3 ел бардыр. Әле һаман мин аны эшләп бетерә алмыйм, үзгәртә. Менә аскы яклары ошамый. Менә мондагы җирләр фотографиядә калды бер 5-6 яхшы үземә ошаган хәзер карыйм да үземә ошый торган картина. Ну менә эшләгән вакытта ниндидер урыны барыбер җитеп бетми дә, аны эзләп китәсең, тагы тартып алып китә дә кереп үзгәрешләр кертә. Монда чүпрәкләр ябыштырган урыннар бар. Бу чүпрәкләр тез ягыннан дөрес, яхшы, миңа кирәклечә кирип утыралар. Чүпрәк өчен түгел, тез өчен мин аларны монда ябыштырып, формаларын табып кисеп, шулай менә чүпрәк белән буяу үз ара бирә шундый үзенең бер яме бар. Буяу белән буяу, я чүпрәк белән чүпрәк, алай андый ям, андый тәм бирә алмый торган. Шул вакытта аерымда булырга тиеш түгел, кирип утырып, бер гармоничный шул колорит бирергә ясарга тиеш. Менә шуңа күрә менә шуларны эзләп, ябыштырып, өстеннән яңадан буяп, аннары куптарып, ябышыр шулай эш бара. Рабин әфәнде, менә сезнең абстракция битендәме, Ригада күбрәк аңлыйлармы сезнең картиналарыгызны, Татарстандамы, Россиядамы? Белмим, мин белмим, мин әйтә алмыйм аларны. Миңа Facebook'та язалар төрле илләрдән, Россиядән, аннан да бөтен илдә бар. Ошата торган кеше бар. Татарстанга озакка кайттыгызмы? Татарстанда хәзер Мәскәүдәге күргәзмәгә әзерләнгәндә, монда җайларак, шуңа күрә мин хәзер монда, аннары Уфада күргәзмә булырга тора. Шуларны оештырыр өчен менә монда. Мәскәүдә 26 апрельдә ачылачак күргәзмәгезгә нинди картиналарыгызны алып барачаксыз һәм ничә хезмәтегез анда урын алачак? 15 картина була, 15 зур формат картина. Хәзер алар монда, моннан алып барам.